Казан үзәгендә шөп савытларын көн сайын иртәнге 6-да алып китәләр, кичкә инде алар тулып өлгерә. Кавинәшми урамында шөп контейнерлары берничә атна элек барлыкка килә, аның искеләрен бирдә ерак урнашмаган урыннан алып китәләр һәм Казанда яшәүчеләр һәм килгән кунаклар хәзер шул кадәр сасы ис килә дип зарлана. Аптыраган халык әлеге гызырны халык контроле системасына да юллаган. Центральная улица вроде. Бу бит Казанның үзәге, синең янәшәңдә чебен, ширкиләр очып йөрсен инде. Шул кадәр ачуны чыгара. Исмендә бөтенесе дә и күреп тора бит ул. Бу контейнер булмаса инде. Крысы появились. Монда инде күселәргә кадәр барлыкка килде. Шушы юлдан йөгереп йөриләр. Бүген әлеге проблеманы тарифлар буенча дәүләт комитеты штабында да күтәрделәр. До сих пор меры не приняты. Срок рассмотрения 3 дня. Тагын бер җитди мәсьәлә каралды. Нурлат районының 21 авылына шөп чыгаручы машиналар бөтенләй килми икән. Как будете решать данную проблематику? 21 населенный пункт, где вообще не проживает. Бу 21 авылда кешеләр я бөтенләй яшәми, яки анда 2 генә кеше бар. Күпчелеге шәһәргә күчеп киткән. Шөп чыгарылма проблемасы Тукай һәм Минзәлә районнарында да бар. Юллар начар булганга кайбер авылларга коммуналь хуҗалык автомобильләре керә алмый дип аңлатты Тукай районы вәкиле. Киләчәктә республикада көнкүреш калдыклары полигоннарының кимүе дә көтелә. Әлегә алар 40 тирәсе, берничә елдан 16-сы гына калачак. Сейчас у нас по 18 полигонов. Хәзер безнең Көнбатыш һәм Көнчыгыш районнарда 18 полигон бар. 2023 елда алар Көнбатыш зонада нибары 5, Көнчыгышта 11 калачак. Күп кенә полигоннарда инде шүпкә урын юк, аларны шуңа ябабыз дип белгечләр. Әмма көнкүреш калдыкларын илтергә урын булачак дип ышандыралар. Ябылганнары урынына яңалары, үзәкләштерелгәннәре ачылачак. В принципе, в территориальной схеме это уже все есть. Ябылган полигоннар кайчан күмеләчәк, моның төгәл вакыты бар. Билгеләнгән бер схема буенча эшлибез. Быел республикада көнкүреш полигоннарының 11-е ябылуы көтелә. Яңаларның берсе тиздән Минзәлә районында ачылырга тиеш. Руслан Судинов, Ленар Хуҗиәхмәтов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.